Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Хәерле көн, әссәламу алейкум, мөхтәрәм радио тыңлаучылары. Барыгызга да исәнлек, саулык, имин матур көннәр теләп, хәерле сәгатьтә дип тапшыруыбызны башлыйбыз. Микрофон алдында Раил Садырый. Бүген сезне Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Хафизов белән очрашу көтә. Ул инде 50 елга якын милли театр сәнгатебезне үстерүгә зур өлеш кертә. Төрле елларда Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә һәм Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында эшли. Шушы вакыт эчендә Айдар Хафизов дистәләрчә кабатланмас образлар иҗат итә. Тамашачылар күңеленә ул Шәриф Хөсәйновның «Әни килде» спектаклендәге Сәйяр, Аяз Гыйләҗевнең «Китмәгез тургайларында Азамат», Нәқи Сәнбәтнең «Хуҗа Насретдинендә Җиһангир хан», Туфан Миннуллинның «Әлдермештән Әлмәндәрендә Газраил», «Хушыгызында Шәһид» һәм башка рольләр аша юл яра. Әдәбият тәнкыйтьчесе Галим Әлфәт Закирҗанов әйтүенчә, Айдар Хафизов үзен төрле амплуадагы рольләрне уйный алучы, сөйләм теле бай артист итеп таныта. Тыныч характеры, үз-үзенә һәм коллегаларына таләпчәнлеге, шул ук вакытта тирән белем, тырышлык, эзләнүчәнлек аны Камал театрының әйдәп баручы артистларының берсе, яшьләрнең тәҗрибәле остазы һәм оста оештыручы режиссер итеп таныта. Артист булуны үз өстенә зур җаваплылык алу дип саный һәм иҗат гомерендә шуңа тугры булып кала. Инде сүзне озакка сузмыйча, артист белән якыннанрак танышыйк әле. Хәерле көн, Айдар абый. Хәерле көннәр, Никаш. Айдар абый, сезнең белән шундый тормышыгыздагы күңелле мизгелләргә бәйләп очраштык. 27 ноябрь көнне үзегезнең юбилейгызны, иҗат кичәгезне билгеләп үтәчәксез. Айдар абый, инде без тапшыруларыбызда артистлар белән очрашканда гадәттә аларның беразгына тормыш юллары белән таныштырып китәбез, балачак хатирәләре белән таныштырабыз. Сез бит Күн авылыннан ялгышмасам. Әйе, Күн авылында туып үскән малайым. Күн авылы диюгә безнең халкыбыз бик тә матур җырны искә төшерә. Күн авылы кие, әйме. Хәзер дә менә эфирдә әлеге җырны тыңлап китсәк яхшы булыр иде. Искиткеч шәп булыр иде. Илһам Шакиров башкаруында тыңлыйк. Рәхмәт, Илһам абзый белән миңа яшьлегемдә шактый гына бергә эшләргә туры килде. Büyük dağlarının başında oturup uyladım la, oturup uylar için üskün iken uylarım. Oturup uylar için üskün iken uylarım. Dalyan garmın tillerinde uylayıp iş varmakın ola, ağaç yaprakları kevik sargayam salmakın ola. Ağaç yaprakları kevik sargayam salmakın ola. Garmun belekey bulsa da eyte ol kireklerine sikrep sularga düşersin yonsa yaş yürekkeyin. Sikrep sularga düşersin yonsa yaş yürekkeyin. Başım soyrap gider, kollarım tamirlanala, solkın sular şeptene, yüreğim sabırlana.
çıkkanda Üterede tınarlarla Dünya həlini bəli Bulmay sağlığız tuğanlar Dünya həlini bəli Bulmay sağlığız Менә Айдар абый җырның сүзләренә игътибар итсәк, бигек тауларның башына утырып уйлар уйладым, утырып уйлар өчен җиткән икән буйларым дип җырлана бит инде әлеге җырда. Менә шушы буй җитүне сез кайчан тойдыгыз? Сезнең дә шушы тауларга утырып уйлар уйлаганыгыз булдымы ул? Раил, уйлаудан дигәндә, беләсең нәрсә? Менә мин авыл баласы, сугыш чорында туганмын инде, егет. 1943 ел. Акырып сугыш бара, Сталинград сугышы тәмамланган вакыт кына мин апрель айында туганмын, гәрчә язылганмын 20 май, чөнки авыл советында бланклар булмаган, балаларын теркәп торган. Мин мәктәптә укыганда, гаиләдә бит 8нче бала, иң өлкәнебез инде сугышта, миңа 1 яшь булган, башын сала 19 яшендә ул абыем Нуртдин абый. Калганнары инде башка чыккан кайсы кайда үзләренең гаиләләре, үзләренең семьялары бар. Инде өйдә булырга тиешле 36нчы елга абыем миннән 7 яшькә була. Ул армия сафларында. Әйтик, менә бу мин укып бетердем 7 классына, 58нчы елны. Әтигә 68 яшь, әнигә 58 яшь. Карт белән карчык. Мин 14 яшьлек малай. Менә нинди хәлдә, бернинди пенсия дигән нәрсә юк. Ничек яшәргә кирәк? Мин кыш буе әлбәттә Миша буенда ярдан колхоз таш чыгарды, коровник салыр өчен. Таш ташыдык инде без, ташып йәйдек, өлкәннәр, абзыйлар чыгара, кыш буе бит. Менә шул вакытта уйлыйдыр идем. Бик нык уйларга туры килде. Укырга барырга мөмкинлек булмады, чөнки кием кирәк. Безнең авылда 10 еллык юк, шәлгә йөрергә кирәк, 5 километр барып, 5 километр көн саен кайтырга кирәк. Киеме кирәк, ул вакытта китапларында сатып ала идек, бүтән нәрсәләрендә ашап торырга да кирәк. Каян аласың? Андый бер нәрсә юк. Ярый әле авылда шул бәрәңге бар да инде. Сыерыбыз бар иде. Менә монда миңа бик нык уйларга туры килде. Нишләргә? Менә күрше малай белән сөйләштек тә Харис белән. Ул миннән 1 ел алданрак бетергән 7 классны. Ул да укый алмады инде. Әнисе белән әбисенә 2 бала алар. Әтиләре юк. Алар да бик авыр хәлдә. Менә без Каюм абый дигән бик җыр телле, бик акыллы, ул пленда да булган, немичә шәп белә иде. Шул авыл көтүен көтә иде. Шуңа икебез дә килеп сорыйбыз инде. Каюм абый, ал безне үзеңә ярдәмче итеп. Чөнки без уйлап теге санап чыгардык. Авылда кул остасы булган плотник эшләре белән шөгыльләнүчеләр дә ел буе көтеп алган хезмәт хакы ала алмыйлар иде колхозда. Каюм абый безне алды. Иң мөһиме, көн сайын син кунак кебек сыйлыйлар, чираттан ашаталар. Аннан соң түлиләр инде. Әле ул иске акча белән 1200 тәңкә акча. Бу сезон өчен, сезонный. Бәрәңгесен икмәген. Бу адамга барганны әти ишеткәч бик кырсланып утырды, бер сүз әйтмәде, әни генә җылады. Менә шулай итеп без аны башкарып чыгып, үземә шул вакытта мин шул акчага бирелешенә Казанга килеп хромка гармун сатып алдым. Хромка гармун ул заман өчен ул безнең авылда менә бер кешедә дә юк иде ул заманда, әле мин хәтерлим. 2 ел мин эшләдем, 2 елдан абыем кайтты. Ул вакытта инде без бик хәлләнгән идек. Абый кайтуга мин инде китеп бардым. Бардым мин Васильевага. Анда лесотехнический техникум кабул итә автомеханиклар. Экзаменнар биреп кайтып киләм. Кайтып килгәндә Юдин станциясында бер көтү малай сикереп менде. Минем яшьтәшләр күренеп тора инде. Бик крутойлар инде, без хәзерге тел белән әйткәндә. Урысча да сөйләшеп җибәрәләр, татарча да сөйләшәләр. Соңыннан белдем. Булар Шымырдан станциясе җегетләре. Шәмәрдәннең, әйе. Шунда сөйләшеп киттек, таныштык та инде. Яшьлек бит ул, тиз аралашасың. Син нинди акчага яшәсең дидем. 360 тәңкә стипендия бирәчәкләр. Икенчесе әйтә. Аңа ярдәм итәр торганнардыр инде. Өйдән әтиәлисене мәктәп юк шул минем андый. Алайса ничек яшисең? Киенергә кирәк, ашарга кирәк. Мин инде аптырап калдым. Менә без
Юдинада кірдік. 3 мәрте ашаталар, общежитие, сөйлейлерін мен аузым ашып қарап тұрам. Міне ешмаса. Шуны қазір поезд тоқтады, Қазанға кіргендегіне Кириякқа кетіп бара тағы бір поезд. Мен аңламайым да бетім олар. Әйді түштік. Секіріп түштік те кеттік кері ұлтырап Васильеваға. Қабылар айталар, давай тігінде көшірәбіз қазір. Онда экзамен керек мей? Тем более сен бергенсің экзамендерді. Тігінде түшіп, қазір мен сөйлеше де білмеймін. Кіріп, шуымды еттіріп алып шықтылар, мен документлары қайтып кері бердік. Мұның бірсі, бұларының айымет мені айтам, герой сос труда болған жігіт Вазих Маликов. Міне шушы компанияның бірсі. Ол соңынан мен театральныйға кеттім, енді ол Верховный Совет СССР-ның депутатлары болды. Ол түзді оргсинтезні, оннан шалдыны түсіп, ол герой сос труда болған жігіт. Шул мен оқырға кірген еліні, онда Яңа дворец культура ашылды. Юдинда. Қазірде ол темір юлшыларының айбет. Әулақытта бет Қазан темір юлы. Горкинікі түгел, Қазанныкі еді. 59-шы еллар. Міне шулай тұрып, мен тігінде әрбір жырға үйрейм, кружокларға айбет. Бірге үйрейм, драм коллектив бар, онда ойнайм. Бүтінсінде сәңғатның өзілгәсіндегі кішілер, Қазаннан артистлар келіп, жетекшілік ете айбет. Мұны қоя көрген біз ауыл баласы. Мен шуна бар біліп, ауылдар менің гармонда ойнағанымны. Ол вақытта музыкантлар жоқ еді. Ол вақытта бір Рейс Сафиуллин көтерілген еді. Оның артынан Марс Макаров соңыра келдейінде. Мен Юдинда оқиым, Дом культурада меңа баян берділер. Мен баянға көштім, меңа оқытушы бір кеттілер. Консерватория бітірген дядя Федя бар еді, профессионал баянист. Ол меңа шынап тұрып, міне бүтін нотный грамотында, музыкальный, бүтін нәрсәні мен аның қоласында шында шоғырдан баянист болып ішлейм де, оқимда, азырақ халләніп кеттім міне шондай. Оны оқып бітірген жіберділер, 2 ел обязательно отработка етінде Муромға. 1-2 ай ішлеуге келіп жетті художественный руководитель Борис Юрьевич айтты дей, директор еді бұл Дом культурының, қайтсым, бүтін документларын өзім ішлейм, қошып болса да қайтсым деп. Не үшін мені шақырға келділер? Чүнки біздің Қазан темір жол деп айтам бейт. Агит поезд шыға еді. Мұнда, значит, врачлар, мұнда енді артистлар, орыс, татар коллективлары, мұнда лекторлар, ол заман, 59-шы ел, біз енді концертлар береміз. Бұл мәжбүри. Шығарға керек, музыкант жоқ, баянист. Давай, мұнда Борис Юрьевич енді шулай деп мені қайтартып, мен шушы үйде іштей баштадым. Мұнда да бигелләри ұзақ жүдей алмадым. 61-ші еліне ашылды Қазан театр училищесі. Ол 9 жыллап ябылып тұрған. Шушында мен барып қарайым әлі дедім де, алып қойдылар. Шулай деп мен артист болдым. Белгілі бір білім керек болғандыр енді олай ма? Мен шуңғаны емен, 18 сағат ойнайдырым, суткаға заниматься етейін. Яшты нешкі шыдағанмын бір мен олай бірге. Жүклап қына олай, мен двориста қонған күндерім болды. Шул қәтлетіге берілгенім олай бірге. Баяншы, гармоншы деп иске алғаштың қазір тыңлаушыларыбыз да бір күй күтіп тұра бетінді сізден. Міне бұл қолығыздағы гармон ненде гармон бұл? Бұл Венский деп атала. Саратовский гармошка деп әлер бейді. Шоның системасының да. Бұл шақтығына теге традицион ойнаған кішіге біраз қиындықлар тудырса да, музыкантлар аны тез үзләштірі. Міне мен ойнамағаш қадыр енді бармақлар тыңламайын. Ләкин тыңлаушыларыбыз күткеш, аларның тілеклері өтеп булса да, енді біз тыңлаушыларыбыз әгәрде хилафлыкларны сизмәсләр дип, гафу итәрләр дип, бір көйне уйнап кетик инде. Шактыгы ойнамыш? Сәнгать юлына кіріп кетерге һәм гомумән шушы театр училищесына барырга балачакта йөрткән билгеле бер хыял булгандыр инде ул бер карасаң да. Анда бит нәрсә инде килә инде карыйбыз. Юк, анда бит менә мәктәптә үзешчән сәнгать катнашулар бит. Анда бит бик көчле, анда безнең бар иде. Безнең бар иде менә сугыштан кайткан капитан булган ул Госман абый. Ул укытайды безнең ана телен. Бик тә билимле кеше. Biz гомердә башыбызга да китермәгән нәрсәләр сөйлидер ул. Шул вакытта 7 класс битергәндә татарның кайсы диалектта кайда ничек сөйләшкәннәрне хәтле белә идек. Ул шул хәтле тирән белем биргән безгә.
Менә аның хатыны бар иде, Мария апа. Саф татарча белә инде. Урыс теле укытучысы. Без аны Мания апа дип йөридек инде. Аларның балалары юк иде. Ул инде бөтен көне-төне безнең белән иде. Бөтен үзешчән җыр, концерт, бөтенләр, аннары ул заманда бит бөтен мәктәп укытучылары зур-зур спектакльләр куя. Һәрбер бәйрәмгә. Менә шундый бик күтәрелеш чорый ул сугыштан соңгы еллар. Мин дә хәтерлим, 5нче класста укыганда Рамайны уйнаганым. Рахмай Хисматуллин дигән журналист соңыннан без аны белән таныштык, Чаллыда, ул безнең район газетында эшләгән булган, килеп карап, минем хакта бу спектакль турында һәм мин особенно минем Рамайны уйнаганымны мактап газетага язган иде. Бу тоже миңа бер ниндер этәргеч булды инде күрәсең. Артист булам дигән башка да кергән әйбер түгел. Менә шулай үзеннән үзе язмыш димин, нәрсә дисең. Театр училищесын бетергәч, ул вакытта билгеле бер билгеләнеш дигән нәрсә бар бит, совет вакыты бит инде. Сезне ничек Камал театрына алып калдылар, Айдар абый? Үземнең курс белән бетерә алмадым. Мине 3нче курстан армиягә алып киттеләр. 3 ел алалар иде ул вакытта. Мин кайтсам, курс юк. 1нче курс бар, 2нче, 3нчеләр татар курслары юк. Хәзер ни эшләргә инде? Уку үзелде бит инде. Безнекеләр уже 2 ел эшлиләр. Миңа Наил Әйүпов, без бер курста идек, Хәлим Җәләлев, Наил Әйүпов. Наил ул инде бездән өлкән иде. Армиядә булган кеше, ул мине киткәнче үк әзерләде армиядән. Гел хат язып, гел карточкалар җибәреп, бөтен театр хәлләрен бөтенне язып тора иде. Яңа курсны җыйган, 1нче курс бар, Марсель абый Сәлимҗанов. Ул вакытта 1 ел эшләгән инде ул. Тюздан урыс тюзындан режиссер булып килде инде ул. Ул әйтә миңа, 2 ел бар ди. Мин сиңа тәкъдим итәм ди. Булар белән күңелсез сиңа нишләп утырасың монда хәзер ди. 3нче курска җиткәч килерсең. Беренчесе, күчмә театр бик аптырый, артистлар җитми. Ә син менә дигән итеп анда ди геройларны уйный аласың. Шуннан 2нче җул бар. Монысы акчалырак инде ди. Филармония. Мин хәзер алай-булай итеп тегесен монысын сойган. Ярармы әйтәм, рәхмәт, Марсель абый, мин бер көннән хәл итәрмен дип шулай тору мәсьәләләре монда. Шуларда минем бер курста укыган җегет анда эшләде, Наил Шәйхетдинов, мәрхүм инде хәзер, зур артистыбыз. Ул әйтә, Айдар, әйдә инде, бергә, менә безнең хәзер ди Равил абый Тумашевка ди геройны уйнарга җигет кирәк. Хөсен Мәрдәновның 147 дигән пьесасы язылды, менә китерде, яңа укыдык кына. Әйдә инде дип алып китте мине. Тартты. И шунда уйный башладым аның белән 1 ел. Аннары 2нче спектакль куйдык. Анда уйныйм. Анда минем партнершым инде Эльмира Галәветдинова иде. Шуннан бер заман җәй көне гастрольдә йөрибез. Бу районда Эльмира кайтып китте, театрдан китә. Күчте диктор булып телевидениега безнең. Аның урынына артистка кирәк. Шуннан хәзер менә 1нче курсын бетергән кызларын тизеп куя директорда. Тумашев әйтә, главный режиссер күчмәнең инде. Менә кайсын аласың? Минем премьерларга килеп, миңа китаплар бүләк итеп, мин инде чәчәкләр китереп, мин аның белән сөйләшеп, булай концертларда очрашайык дип, икән бер мөлаем гына матурна кыз бар иде, әйбәт. Шул кызны сайлаган да җибәргән, безгә килде бу. Моны миңа чәчәк биргәндә ул күргән булган. Премьерда Равил абый Тумашев. Без инде берәр җыл бит очрашып йөргән кеше, шулай кайттык та Равил абый без өйләнешергә булдык. Мин шулай сиздем бит, бик әйбәт котлыйм. Шулай итеп мин өйләндем дә, хәзер күчмәдә айлар буе чыгып китәсе килми. Бу Фәридә ханым. Хатыным. Шулай итеп менә хатыны да булып. Хәзер нишләргә инде? Шуннан хәзер уйлыйм. Марсель абый әйтте, акчаны әйбәтрәк эшлисең. Монда филармониядә, лекториядә. Анда эшләргә кирәк, ай сайын яңа программа. Чтец буларак. Ул вакытта теге Шардыберды сөйләү юк. Менә мин шулай итеп филармониягә килдем. Анда рус группасында Айрат абый эшлидер, Арсланов, татар группасында мин. Менә бу вакытта мин инде илһамнар белән дә бик күп безнең җырчылар ул заманның самый яңгыраган ниләре, Якуповлар, шушы заманнарда бергә эшләргә туры килде. И шуннан мин 3нче курс җиткәч укый башладым инде. Укып бетергәндә ачылган безнең цирк, хәтта циркка да чакырганнар иде. Bütün театрлар, Әлмәт, Минзәлә, Тинчурин театры хәзерге bütün театрлардан безгә чакыру килгән иде. Шуннан Марсель абый чакырып кертте дә, Зиганшина белән икебезне утыртты да, сез нәрсә, ничек уйлыйсыз? Мәйтәм белмим, менә Министерство культурага чакырдылар да, бик нык үгетлиләр циркка.
циркты алып барушылар керек татарша дейм. Ну нәрсе сен циркка барасың дейм, Марселяу әйтә. Сен нәрсе? Шо деп бір қоя бармайсыз, икізде театрға қаласыз дейм. Менә шулай айтып, ол біз театрға қалдық. Камал театры сәхнәсенә чыкканда башкарган иң беренче роль истәме бүгенге көндә? İşte, ничеген истә булмасын. Нинди спектакль иде Айдар абый? Бұл менә соңгы курста укыганда Прозатовый тотынды, Прозатовый урып китте, аннары Марселяуйнан эшләде. Бұл әни килде. Шәриф Хусейновның әни килде дигән пьесасы буенча әнинең төпчек улы Сәяр ролендә идем мин. Наилә Гәрәев белән уйныйбыз. Беренче мәртәбә чыккан, әле бүген көндә хәтерләйм. Алар бит инде башланып китә. Иләнешеп, язылышып кайталар. Яшертен генә. Квартирда егетнең бүлмәсенә кайта инде егет кызны. Бит җигереп кирип хәтерләйм әле. Бер кочак чәчәк, идәннәргә салып нишли бу бөтенни, вдруг шундан кызым язылып кайткан хатынын алып керә. Менә шундый беренче башланып китә иде шундый матур, романтичный белән спектакль. Сүз сөйли башлагач, уеннарны инде бит бергә Наилә ханым миңа кычкырыбрак сөйлә. Менә шушай бер бүгенге көндә дә Гөлшә безән беренче мине җитәкләп чыктың бит син ди. Монда Галима апа ни инде Габдулла Шамуков минем укытучым, Алавин уйный, Шәүкәт абый тагын бер укытучым, Виктимиров уртанчы абыйны уйный, Ринат Таҗдинов өченче абый, менә шундый коллектив, Гәүһәр Камалова, квартир хозяйкасы минем бит, ул инде бөтенесен итеп. Мин аны хәтерлим, шул бер монолог белән әни белән килеп чыккач, Гәүһәр Камалова мине кочаклап алып, сөйгәнен хәтерлим. Каян шул кадәр тәмен белеп сөйлисең син телнең дип. Габдулла абыйның шул вакытта бик инде күңеле булып телләрен чыгарып көлгәнен, җылмайганын. Чөнки үзенең укучысын мактыйлар бит күз алдында тегенең. Белмичә, шулай хәтерлим менә. Менә әгәр дә сез бу кешеләрне, бу шәхесләрне искә алгансыз икән инде, коллективка килеп кергәндә бит аларның әле гөрләп эшләгән чаклары, нинди шәхесләр безнең театр сәнгатебездә, алардан сезгә менә нинди сыйфатларны алырга тырыштыгыз, Айдар абый? Ул бит бу кешедән бу сыйфат алайм, бу кешедән бу сыйфат алайм дип яшәмисең бит. Яшәмисең, ләкин күчә бит ул. Шул вакытта син әгәр дә аңа сокланасың икән, аның иҗатын күзәтәсең икән, син аның ул кешегә авыз ачып карыйсың икән, бит. Аның белән бер атмосферада, бер үк спектакльләрдә ул үзеннән үзе сиңа ягып кала. Ул хәзер дә шулай, ул бу традициялар саклану дигән сүз. Менә син кара, өлкәннәрдән безгә күчте, бит. Безнең чылбыр üzülмәде, Марселяу üzмәде чылбырны. Традициялар шулай дәвам итте, бит. Өлкәннәр китте, бик уникшәр кеше узаттык без елны, булды андый елда. Аннан соң хәзер без өлкәнәйдек инде, бит. Менә Марселяудан соң бер шик бар, курку төшкән иде безгә. Менә шушы чылбыр üzülмәс микән инде, шушы традицияларны без дәвам итә алырбыз микән дип. Менә Фәрит Бикшәнтәевнең, Фәритнең бит акылы җитте шушай бергә. Ну монда Шамил Закиров, директорыбыз, әле ул Марсель белән бергә эшләп озак еллар эшләгән. Аның да йогынтысы булды, әлбәттә. Бернинди чылбыр üzülмәде, традициялар шулай дәвам итте. Менә бүгенге көндә дә шулай дәвам итә, өлкәннәргә карата. Бит менә мисаллары күп аның. Шушы традицияны үзү аркасында Тинчурин театры хәзер күпме вакыт азапланды. Традицияны ничегиде Дамир Сиразиев дигән талантлы режиссер бар иде бездә. Айтматовның плахсында куйды ул бик шәһәй вакытында, агыр заман. 87нче елда бу. Менә аны главный режиссер итеп китергәч, ул бераз крутойрак җигет иде, конечно. Ул тотты да Фарсиннарны, Гатануруллиннар, бу бит театрны тотып торган, гомер буе театрны яшәткән артистлар, талантлы һәм өлкән традициялары бар иде театрның үзенең. Мин анда үзем эшләгәч бик яхшы беләм. Менә шушы әйбер тотты да üzülде. Өлкәннәрне алып атты, калды яшьләр. Булар хәзер серый массага әйләнеп калдылар бер заманны. Менә бу традицияларын üzülү аркасында дип саныйм. Уфаның бит Мәҗит Гафури театрында да шундый хәл булды. Бездә дә шушы куркыныч яны иде. Моны белгәнгә күрә без менә өлкәннәр бик борчылган идек. Ләкин ярый әле шушы театрда тәрбияләнгән, шушы театрда тубып үскән Фәритебез баш җитәкчебез булып килде һәм ул аны саклап кала алды.
Ал шула үзелсә, кемгә омтылу, кем дәрәҗәсенә күтәрелү, улай биткәндә инде традициялар югала дигән сүз. Бу иҗади традициялар турында сүз бара. Иҗат традициялары. Менә бу әйбер ул дәвам итә хәзердә. Яшьләр бик игътибарлы өлкәннәргә. Аларның иҗатына үзара без килешеп, юмор белән дә теге сөйләшкәнбез, әйтәбез, ул син менә булай, син булай дигәнне кеше беркайчан яратмый. Менә булайрак итсәк ничек булыр икән дисең, аны бергә уйнаганда, менә булай итеп карыйк әле иде. Ул үзеннән үзе сизеп ала, таба юлын. Менә Айдар абый менә шушы традициялар алар вак нәрсәләрдән кушылып бергә киләләр бит. Әйме, өстенә дигән кебек. Менә сәхнә артында сезнең бик тә матур, миңа бик тә ошый инде ул шахмат тахтасы бар. Марсель Хакимович заманында шахматчылар, зур шахматчыларның ярышларында олар өстәлдә уйныйлар, стендта фигураларны күчереп торучы булган. Марсель абый студент елларында ул үзе дә уйный белә иде, бик яхшы гына разбираться итә иде шахматта, бит бахаслаша идек без. Ул уен бүгенге көндә дә тора. Бүгенге көндә дә тора, тәнәфестә уйныйлар, менә яшьләр белән бергә уйнарга туры киләме? Килә. Сез үзегез уйныйсызмы шахмат белән? Мин гомер буе шахмат уйныйм, кичкенәдән, яшьтән. Мин радиога безнең бит рядом анда керә идем. Анда шахмат уйныйлар. Әлек, слушай, хәзер генә мин сезгә барганда күргән юк шахмат уйнаганнарын. Бик уйныйлар, бик. Ул ничектер эштән соң калып, ни вакытларында махсус керә идем уйнарга. Татарстан дулкынында тапшыруның бүгенге кунагы Россиянең ат казанган һәм Татарстанның халык артисты Айдар Хафиз. Хәзер әңгәмәбезне бүлеп, аның башкаруында Аяз Гиләҗевнең «Китмәгез тургайлар» спектакленнән бер үзек тыңлыйк. Режиссер Марсель Селимҗанов. Азамат ролендә тапшыруыбыз кунагы Айдар Хафиз. Сеймән ролендә СССРның халык артисты Шәүкәт Биктимер. Я, Сеймән абай, эшнең уеннан узганын чамалагансыңдыр. Азамат туган, тауга кагылу юк. Мин рөхсәт итмим. Кем соң син? Туктале, кем соң син? Шулай мани, нәрсә инде син? Дусларыңны танымый башладың мани. Нәрсә диләр әле? Эт симерсә, иясен тешли башлар диләр. Синме минем дус? Минме? Мин синең иң якын дустың. Мин синең бердән-бер дустың. Жан дустың мин синең. Ничек алай булды әле ул? Башкаларны бөгеп сандалда чүки алганда, нигә сиңа ирек куйдым? Диңгез ярында ачлы-кырлы таш буласың киләме? Беркемдә буласым килми, булганы җиткән миңа. Тау хуҗасы иттем сине. Актай пешәнен син чаптың. Ай, харап итә. Бүтәннәр изге җирдә дарыйсы чыгарырга кыймый йөрделәр. Җәнлек ауламадылар. Чәшкеләргә син хуҗа, көзәннәр синеке. Ялына ничә шәп бурсык мае сатасың. Соңгы елларда гына да күпме тире тонадан. Соң шул тиреләр ярдәмендә колхозны кем аякка бастырды? Сыйрат җиләгенә хәтле җыеп сатасың бит син доңгаз. Карарай, синең хәтер бик начар икән, Азамат туган. Син нәрсә, үзеңнең авылга беренче тапкыр килүеңне хәтерләмисеңме? Нәрсә, колхозчыларның сине ничек каршы алганнарын оныттыңмы? Әйт, шул вакытта сиңа көчне мин бирдем. Мин ярдәм иттем бит сиңа. Азамат нулю, колхозны аякка бастыручы мин дип, уңга-сулга мактанып йөрергә кем сиңа рөхсәт итте? Мин әйтмим аны, аны акыллы кешеләр үзләре әйтә. Мин килгәчендә син шушы колхозда идең? Нигә хуҗалык күтәрелмәгән? Нигә колхозыгыз артта сүрелгән? Сельхоз техникага ничә бүрек илткәнеңне оныттыңмы? Исполком хатынының шәшкә якасын кем иләде? Булды, илткән чакларда бар иде. Запчастларны башкалардан 2 тапкыр артык ала башлавыңны оныттыңмы? Ана шунда инде Ахункалис белән беренче тапкыр якага килеп шәкәләштегез. Ул чакта башкача мөмкин түгел иде. Аннан соң элеватордан комбикормны да теләгәнчә бер генә кеше алды. Ул кеше районда бер кеше, ул беләсеңме кем иде? Ана ул син идең. Драматург Аяз Гиләҗевнең Камал театрында куелган «Китмәгез тургайлар» спектакленнән үзек тыңладык. Артист Айдар Хафизов белән әңгәмәбезне дәвам иттерәбез.
Айдар абый, инде без бүгенге көннәргә кайтсак, сезне тамашачыларыбыз ниндирәк спектакльләрдә күрә алалар? Сезнең өчен менә бүгенге көндә сәхнәгә чыгу, ул ниндидер бер миссиямы ул, яки ниндидер бер күңел теләгеме? Ул наркотик кебек әйбер бит. Тамашачыны күрмичә, аның исен тоймыйча, тамашачыдан килгән энергетиканы без бит кабул итәбез. Шул хәлле антенналар менә ничек мине кабул итә, шушы әйбер кирәк. Ул шуның өчен яралган, шуның өчен укыган, шуның өчен яши. Бу әйбер ул хәзер дә саклана. Ул күрәсең, улагайган сайын бераз үткенлеге аның бетә торгандыр. Чөнки мин менә үземнең күзәтүләрдән әйтәм, өлкән артистлар, бездән киткән артистлар, Шәүкәт абый да бит туйдым диде. Ну әле минем ул туйдым дип әйтерлек нигә җитмәгән, әле Аллага шөкер. Ну эшләп киләбез менә, ак калфакны төшердем кулдан, шушы спектакльдә мин уйныйм хәзерге көндә. Аннан соң Хуҗа Насретдинда, Миркә Вайсулуда. Менә әле яңа гына премьера булып, Әле генә монда да бер эпизодта буранда, бер шәп кенә матур эпизод баранда безнең булган уйнап торабыз инде. Хәзер бит яшь чактагы кебек берсе артыннан берсе зур сквозной рольләр булай, мөмкин түгел. Андый нагрузканы тарта да алмыйбыз. Кешебездә җитмәячәгенә. Сез менә артистлык эше дәвамында үзегезнең миссиягызны нәрсәдә күрдегез алайда? Һәр артистның үз миссиясе бар дип әйтәләр бит. Һәм бу бер карасаң дөрес тә. Чөнки артистлар бит алар халыкка, бигрәк тә татар артистлары телне саклау буенча, милләтне саклау буенча турыдан-туры әйтмәсәләр дә аларның уеннары аша беленә бит ул. Раил, менә бу сорауга дежурный сүзләр белән дә җавап биреп буладыр инде бит. Менә аңларга тырыш әле мине. Мин менә булай дип әйтергә. 2007 елны насыйп булды хаҗ кыларга. Динне гаиләдә туып үскән кешене мин әтиәнем минем белгәнчә 5 вакыт намаз мин белгәннән 5 вакыт намаз калдырмадылар. Нинди авыр елларда да уразасын тоттылар. Намаздан соң дуга кылганда мин һәр вакыт бер нәрсәне телим. Эшләгән җиребездә, хезмәтебездә Ходай Тәгалә уңышларга ирешергә насыйп итсен иде. Һәм безнең кылган гамәлләребез, эшләгән эшләребез халкыбызга, милләтебезгә, иманга якынаярга сәбәпче, этәргеч булсын иде. Кеше безнең хезмәтебездән үзенә рухи асык тапсын иде. Театр бит ул бер кайчанда начарга үндәми. Аны бит Бөек Тукаебыз әйтә. Халыкка дәрсе гыйбрәттер театр ди. Гыйбрәт. Ул көлдерсә дә гыйбрәт, җырлатса да гыйбрәт. Ул уйландыра, ул гыйбрәт бирә. Иманны кеше бер кайчан начарлык кылмый. Кылмаска тырыша һәр хәлдә. Менә мин шушыны аңлаганга күрәдер инде. Мин дуга кылганда гел менә шушы нәрсәне телим үземә. Амин диясе килә сезнең теләкләргә. Менә мин җавап бирдем бугай. Тагын бер тәнәфес ясап, күренекле драматург Туфан Миңнуллинның «Әлдермештән Әлмәндәр» дигән спектакленнән бер өзек тыңлыйк. Биредә Айдар Хафизов Газраил ролендә, Әҗәл ролендә Равил Шәрәфиев. 1552 номерлы Әҗәл Газраил янына. 1552 номерлы Газраил янына. 1552 номерлы Әҗәл Газраил янына. Мөмкинме? Кер. Хәлләр ничек Әҗәл? Эшсезлектән интекмисеңме? Тыналырга да вакыт юк. Үзегез күреп торасыз. Сиңа тагын командировкага барырга туры киләчәк. Эй! Тапты бер имсакны. Кая тагын? Әлдермешкә. Әлдермеш? Париж, Мамадыш, Малмыш, Тәтеш, Тәкәнеш. Әлдермеш. Кем бар анда? Әлмәндәр карт. Нәрсә? Хәле мөшкелмени? Киресенчә, җир җимертеп йөри. Алайса нигә? Тыңла. Мин бүген җирсендә яшәүче адәм балаларының исемлеген укып утырдым. Шунда Әлдермеш авылында яшәүчеләрнең исемлеге дә кулыма эләкте. Ул авыл халкын бөек Алла 90ннан узып яшәмәсеннәр дип яраткан. Әлмәндәргә 91. Ишетәсезме? 91. Әгәр дә ул үзе бу хәлне сизеп алса, бөек Алла, беләсезме ни булачак? Үзе.
Дөрес. Бар хәзрүк әлдірмішке, әлмәндәр қарт минем хызурымда булсын. Баш üstü. Әмір үтәлергә тиеш. Татарстан дулкынында тапшыруын дәвам иттерәбез. Аның бүгенге герое Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Айдар Хафиз. Айдар абый, менә безнең халыкка, безнең тыңлаучыларга әлбәттә артистның шәхси яктан бераз гына тормышы да кызыклы бит инде. Менә без тапшыруыбызны Күне авылы кие белән башлаган идек. Белән сезнең туган авылыгызда әле йортыгыз исән, нигезегез исән, сез анда кайтып йөрисез, матур гына бакчагыз да бар дип беләм инде мин, дөресме? Дөньялар үзгәрә башлаган вакытта безгә Идел аръягыннан, бик матур җирдән театрга җир биргәннәр иде. Анда без картлыгыбыз шунда булыр инде дип, bütün көчне куеп, 2 катлы мунчалы әйбәт итеп йорт җиткергән идем. Ләкин анда ватып кирделәр, бик мәсхәрә иттеләр, бай берне күрү минем башыма сыймады. Мин моннан кайттым да, мин бүтән все монда без аяк басмаячакбыз дидем. Һәм мин анда аны саттым да, мин бүтән монда барган юк. Дигәрчә мин аның һәрберен үз кулларым белән эшләгән кеше. Benim әти яни үлгәннән соң йортым монда Күне авылында нигез бар иде инде. Ул йорт искергән инде, аны без шул каралмагач билгеле бит инде. Ну шуны кайтып, төртеп ишеп дигәндәй, чистартып, нигезен саклап калдым мин. Нигезне тургызып, бакчасын ясап, үзем хыялланганча бүтән агачлар. Хәзер инде куя белмибез. Ярый, безнең урамда Аллага шөкер сыерлар бар, казлар бар. Bütün күршеләргә капчыклап бүтәнсен өләшәбез. Алар үзләре дә киреп җыя, идегез, киреп җыйып алабыз дип. Хайваннарга шатлыгыз әрәм булмасын дип. Балачак хыялы бакча, шәп бакча булдыру иде. Ә монда нигезгә кайтып моны белгәч, күрше-күлән, ул апайлар, күрше әбиләр, сөенүләре килеп аркадан сөеп китәләр. Менә бит Садри абзый белән Зөлкагъда апаның рухлары кайткан кебек булды. Ут тәрәзәдә күренә дип, менә шулай итеп бик сөенделәр. Хәзер дә хатыным башка, ул кешесе булса да, ул Арча кызы. Әйбит шул дусалар белән галәмәт менә шундый. Җәйләрегез шунда үтә инде. Шунда. Без апрельдән кайтып, мен менә җылыны бирәм, кабызам. Мин менә әле иртәгә кайтабыз, сүндерәм, җылыны битерәм, кышка ябам. Март Озага апрель башында кайтып, яңадан тормыш тегендә башлана. Аннан инде без анда яшәп, монда килеп эшләп йөрибез. Ә хәзер монда кайткач, монда күченеп кайтабыз да кечкене тегендә атнага 1-2 барып шулай иттерәбез, сузабыз менә ноябрьгә хәтле. Айдар абый, инде балаларыгыз белән дә таныштырып үтсәгез иде. Беләбез, кызыгыз бүгенге көндә рус телендә чыгып килүче Идел журналының баш мөхәррире булып эшли. Аның апасы бар. Анысы финансово-экономический институтны битергән кеше. Алар ире белән икесе дә шунда укыдылар. Аларның үзләренең гаиләләре инде. Айсыл ул сәнгатьтән җирак китмәде. Кичкенә кызым әйе. Ул бит журналистика буенча Казан университетында укыса да, 3нче курстан параллель Мәскәүдә ВГИК дип аталайды инде ул. Шунда укыды. Аны да тәмамлады ул. Аның сценарийлары буенча кинолар да төшерелде. Оныкларыбыз бар, оныкчаларыбыз бар. Тапшыруыбызның бурнында Айдар Хафизовның иң соңгы иҗат иткән рольләренең берсенә Шыңгыз Айтматов әсәре буенча режиссер Илгиз Зәйниев сәхнәләштергән Мәңгелек буран спектаклендәге образына мөрәҗәгать итик. Игътибарыгызга премьера спектакленнән бер өзек тәкъдим итәбез. Гомерең буе шул бер атың белән хәйрчелектә бәйрәмнән бәйрәмгә думбраны күтәреп, шамакай булып йөрдең. Гомереңдә бит башкаларның күңелен күрәм дип әрәм иттең. Ярый, яшәмдә без синең ул азгынлыкларыңны гафу итә килдек. Бу хәзер бит син кызганыч хәлдә инде бит үлем турында уйларга вакыт син. Кazık tabı, başkalarına şeylerge söz yasa, ne şu kızı bilen beylendin jilbezek edem aptağa. Yola, alınlarına bir ayağı baskına salıp taptadı. Yarı, Donaytağı ne? Sen avına jeremize kurseter, görürsen.
Жер yüzünde en zor şatlıq ғашиq kişilərə sıxlana biləm. Əgər mingə Xuday 100 yılға bir kilə turğan məhəbbət jibərgən ikən yaratıb, uyatmı? İndi də meni vaxtsız kelgən məhəbbətimdən uyalmay jırlağanım üçün jürərgə sanıysız ikən min gidəm. Atım atlananda onun yanına yarminkəgə yırraqqa olub gidəm. Jırlarımızı бүтән işitməz. Yok! Gitmişler! Bundan bir fayda çıkan bir buylama. Bir mindi yerminkege de varan bir buylama. Akılın uğruna oturganışı biz seni devalarız. Dımbırasını tartır alıp жерге salıp taptadılar. Mine şulay, barlık jırlarında unutursam. Yer düzengilerin turaklığa battı. Bir koya da varalmayacaksın. Bir mindi yerminkege de. Hali sen şu giren diyeke atlanıp gitmekçilim ol yerminkege. Mine karalaysa. Tuttap ağılmakka. Atının moyuna ötkün pişağı bilen sızıp jiberdi. Yok kalay kılanasın. Men bir tane de jeyevlep de barıp jetalam. Urmelep bulsa da barıp jeter. Yok. Jeyevlep de urmelep de git almayacaksın. Bundan bir adım da atlayayım deyip uyulama. Tatlı kızanı. Varağız. Varağız anla. Ol bey. Akıldan yasığa. Beyler yüzün yoksa o kışı utarıya mümkün. Roymalı ağanın kullarını koyurup, koyunga beylep koydular. Айдар абый, бүгінгі күнде мене көңілде қалған, мене мен шушында ойнамадым бит деп әйтә торган спектакльләр, рольләр бармы ул? Юк, мен бит тормышка реаль карыйм. Менә заман булды, күрәм, бу хезмәт кенә миңа канәгатьлек бирми. Эшләү мөмкинлегем зуррак. Сизәм, тоям. Менә Туфан әйтә иде, Миннуллин, шахмат уйнаганда, миңа күрсәтә дә бит. Менә бу кеше үзенә үзе эш таба белә, шөгыль таба белә. Менә шулай булырга кирәк дип. Кеше алма теш, авызыма теш дип ята торган кеше түгел мин. Мин эшсез тора алмыйм. Шөгыльсез тора алмыйм. Режиссура белән шөгыльләнү дә ул шуннан килә. Беренче курста укый башлаганда без тәрәзәләр бушлык вакытында безнең егетләр, кызлар яшәк бит инде. Кем кинога чыга, кем кая, кем эшләр ни белән. Әмма минем шөгыль шушы иде. Әкрен генә мин менеп китәм галеркага, иң өстә театрның галеркасына менеп әкрен генә утырам. Сәхнәдә репетиция башлана. Мин шул хәтле күниктем бу нигә. Мин күрә идем ничек спектакль туа. Ничек эшләнелә ул? Гомумән нәрсә соң ул? Әлбәттә син килдең укырга да бөтенесен беләм дип, бер нәрсә белмисең бит. Менә мин шунда утыра идем. Һәм мин бөтенесен хәтерлим, кайсы режиссер ничек эшләгәнен, нинди стильдә, ничек спектакльләр туганын, ничек артист азапланганын, ничек уланың зор артистлар турында сүз бара бит. Шамуковлар, Халитовлар, Галима апа Ибрахимовлар, Ильскаялар, Халил ака Абжалиловлар. Бу бик зур дәрес булган. Мин аны дәрес икәнен белеп түгел, үземә кызык булганга карадым. Мин әле укыган вакытта, ул вакытта клубларда, ниләрдә бит түгәрәкләр эшләйдер. Маяковский клубында эшләдем. Аннан университетның ФОП дигән не бар, факультет общественных профессий. Анда, значит, җыр, бию, театр сәнгате. Монда Җиһаншина апа эшләгән миңа хәтле. Мине алар чакырдылар. Яп-яш малай, мин студентлар белән эшләп, алар белән беренче спектакль монда куйдым менә инде. Тинчуринның сакла шартламасын. Аннан соң Бичентаев эшләйдер, Рифкат абый Ленин дворисында, зур дворис бит инде гөрләп торган Горбунов заводының авиация. Ул аннан китте, Күчмә театрда куя башлады. Монда мине тотып китерде. Халык театры белән җитәкчелек итәргә. Монда минем китте. Режиссер буларак иҗатларым. Ул ничектер параллель барды. Үзегезнең Камал театрында куйган спектакльгез бармы, Айдар абый? Бар. Инсаният группасы белән мин куйдым анда. Туфанның үзебез сайлаган язмыш. Ул инде шактый гына пьеса буларак ул искергән иде. Яңалык чоры киткән иде. Бу әйберләрне Туфан белән сөйләшкәч, ул аны шактый гына
өзгәртте. Ул безнең зур залда да, кече залда да барды. Мин бит менә бу әдәби музыкаль кичәләр, алар спектакльләр кебек бара иде. Айдар абый, менә сез бит инде үзегез дә әйттегез, режиссер, сәхнәләштергән әсәрләрегез байтак. Бүгенге көндә заманча режиссерлар белән эшләгәндә ниндидер бер күңел конфликтлары булмыймы ул? Конфликт дип яшь режиссерлар белән мин эшлим бит аларга, ләкин режиссерны өйрәтмәскә кирәк. Син нәрсәдер күрәсең икән, эшлә син аны, эшең белән эшләп күрсәт. Ләкин алай итмә, менә болай ит дип әйтсәң, бу кабул ителми. Айдар абый, инде без шул кадәр рәхәт сөйләшеп утырдык. Сезгә алга таба да иҗат уңышлары теләп калабыз. Иң мөһим инде хәзер шушы яшьтә саулык, сәламәтлек, булган рольләрне исән-сау гына уйнарга язсын. Гомумән юбилейгыз, гомер бәйрәмегез котлы булсын. Ярый, рәхмәт, рәхмәт бик зур. Татарстан радиосы ул безнең халыкны милләт итеп тотуга, безнең үсешкә, безнең заман вәкилләрен әйтәм. Чөнки беренче артистларны без шушыннан тыңлап үстек. Гөлсем Сөләймановларны, Зифа Басыйровларны, Фәрида Бакудашевларны, бөтен без шушы радио аша. Элек бит радиодан башка телевидение ойда авылларда. Основной халык безнең ул вакытта авылларда яши иде. Шушы радио бит аны безне тәрбияләде. Без бу радио аша радио спектакльләр. Бит бөтен авыл халкы да килеп Камал театрында спектакль карый алмый. Ул вакытта аны язалар иде, һәм тапшыралар иде Камал театр спектакльләрен радио буенча. Без менә шуларны тыңлап, шуларны ишетеп үскән буын әйе. Һәм шушы безгә бик зур этәргеч биргән, тәрбияләгән буын. Бу радио эшләгәнне әле ай. Хәзерге яңа туган радиолар ул начар түгел, күп булсыннар анысы. Ләкин менә шушы традицияларны дәвам итеп эшләсеннәр ялар дигән минем теләгем бар. Бу радио менә әле югалтмыйча саклап калуыбызга бик ни. Монда бит минем аннары бик күп яраткан минем замандашларым да эшли. Менә Тәүфыйк абыйны искә алдык бит. Рәзин инде ул минем бик нык аралашкан, бик нык бергә иҗади әйберләр эшләгән кеше бит. Пар канатлары гына без ничә еллар аның белән Камал театры сәхнәгә күтәрдек. Монда бит Нәсим Акмал бит, Рөстәм Фәзилин шунда, монда нихәтле дикторлар, барсы да безнең буын, безгә бергә аралашып яшәгән, бергә аралашып иҗат иткән дуслар. Бу радиодан килүегез өчен бик зур рәхмәт. Мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә барсына да. Татарстан дулкынында тапшыру өчен бирелгән вакыт тәмамланды. Бүген аның тур башында Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Айдар Хафизов булды. Ул 27 ноябрь көнне Камал театрында үзенең 75 яшьлек юбилеена багышланган иҗат кичәсен үткәрәчәк. Бүгенге тапшыруны эфир өчен журналист Раил Садрый, режиссер Амин Хидиятулла һәм тавыш операторы Гөлүсә Җаббар бергәләп әзерләделәр. Татарстан дулкынында кабат очрашканга кадәр сау булыгыз.